Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Мәҗит Гафури. Тавык менән өйрәк. Бер тавык бер өйрәк менән бергә торып, бер курала бергә ашап, бергә йөрүп, бара торгас бер-беренә дуслаштылар. Бер-берен туган төсле якын күреп. Өйрәк бара көн һайын бер күл буена. Унан кайткас йортта тора көн буена. Тавык өйдә яңгыз торып калган сакта төрле күңелһезлек төшәлер уена. Бер көндә тине тавык: "Туганкаем, кайда барып кайтаһың һин һәр көн һайын? Миңа бында яңгыз тору бик күңелһез. Һинән башка торып һич бер ям тапмайым." Әйтте өйрәк: "Барамын мин һәр көн күлгә. Күлдә йөрәһәм рәхәт булалыр күңелгә. Унда мин йөзәм, сумам, кагынамын, тазарам, матурланам йөреп күлдә." Тавык һорай: "Ул матур күл кайһы ердә? Быгаса нигә әйтмәнең уны бердә? Мин дә барып рәхәтләнеп йөрер инем, йөзеп, сумып һинең менән күлдә бергә." Өйрәк әйтә: "Барам тиһәң, ярай, бик хуш. Бармаска ни, безнең төсле үк һин дә бер кош. Йөзеп, сумып, юынып, тазарып кайтырһың. Көн буенча бикләнеп торгансы буш." Киттеләр булар күлгә иртүк торып. Тавык бара йөзермен дип план корып. Бару менән өйрәк күлгә төшеп китте. Сума, йөнен юа, башын борып. "Ни карайһың? Әйдә инде һин дә төш" ди. Шулай тигәс, тавык барып һауга төште. Төшү менән тавык һауга бата башлап, ихтиярһыз байтак кына һауда үсте. Сыгырга итә, үзе китә һаман эскә, аягы итмәй торган тәрән төшкә. Өйрәк тә хайран булып карап тора, якын дусы дусар булгас бындай эшкә. Тавык мескен үлмәс өчен сәбәләнде, яненән өмет өзде, аптыраны. Ярай әле шул вакытта берәү күреп, кызганып, был тавыкты төшеп алды. Тавык өйгә кайтып керде көскә. Гадәттән тыш һыу тулган булгас эскә. Үкенде батырсылык кылганына, кулынан килмәй торган бындай эшкә. Кеше артынан иярһәң дә, белеп ияр. Шул вакытта иярүдән файда тиер. Белмәенсә ияреп юлга керһәң, ахырда янган утта эсең көйер. Әкияттә хакыйкать.